Эфирде Türkiye овозы. Türkiye башкасы Анкарада 13 сәгать. Исәмсез мөхтәрәм тыңлаучылар, бүген 2025 елның 4 апрель җомга көн. Сез турыдан тур эфирдә Türkiye овозы радиосының татар телендәге тапшырын тыңлыйсыз. Безнең программа 16 метрлы кыска дулкынның 17615 килогерц эшлегеннән 42 дәрәҗә көнчыгыш юнәлешенәге Түрксат 3А һәм Түрксат 4А ярышлары белән 3 тапкыр w.trt.dinna.com интернет адресы аша һәм кесе телефоннарының TRT Dinna кушымтасыннан Voice of Turkey Вот East радио каналыннан тапшыла. Тапшырыбызның бүгенге чаралышында соңгы хәбәрләрдән соң нигә Шенки программасы белән кызыклы темалар язмасын тәкъдим итәрбез. Türkiye овозы дулкыннарында соңгы хәбәрләр. Катар Израиль Хамас сөйләшүләрен тоткарлау өчен акча түләү турындагы раслауларның дөреслеккә туры килмәвен белдерде. Катар Хамас һәм Израиль арасында Газада отны туктату өчен үткәрелгән сөйләшүләрдә Мисыр һәм башка арадашчыларның тырышлыгын бозу өчен акча түләү турындагы раслауларны кире какты. Катар бу раслауларның нигезсез булуын һәм бар тик арадашчылык тырышларын саботажларга һәм халыкара мөнәсәбәтләрне какшатырга теләүчеләргә хезмәт итүен белдерде. Доха җитәкчелеге аеруча без арадашчы ил буларак шушы җимергеч сугышны бетерү һәм тыныч халыкны саклау өчен даими утны туктатуны тәэмин итү тырышларыбызда гуманитар һәм дипломатик ролебезгә бәйле булып, Мисыр белән тагыз хезмәттәшлек итәбез дип басма ясады. Браун университеты газы протестлары аркасында $500 миллион фонд кыскартылуына дучар булды. Ак йорттан рәсми бер зат Трамп җитәкчелегенең антисемитизм раслауларына биргән җавап сәбәбе белән Браун университетының $500 миллион килешүне һәм грантларын туктатуны планлаштыруын әйтте. Бу Трамп җитәкчелегенең Принстон университетына бирелгән тикшерү грантларын туктатуыннан һәм Harvard университетына бирелгән $9 миллиард федераль килешүне һәм грантны тикшерә башлауыннан 2 көннән соң булды. Узган елда яшәнгән Фәлестин яклы һәм геноцидка каршы протестлардан соң дистәләгән башка югары уку йортлары да моңа охшаш федераль тикшерүләр алдында тора. Ләкин Американ җитәкчелеге илдәге элит университетларга игътибарын юнәлткән вазгыятьтә. Фәлестин Израильнең Газадагы җирләрне басып алуына каршы Берләшкән Милләтләр Оешмасын чаралар күрергә чакырды. Фәлестиннең БМОдагы даими вәкиле Рияд Мансур БМО иминлек шурасын Израильнең иминлек операцияләре исеме астында Фәлестин җирләрен аннексияләүенә каршы чаралар күрергә чакырды. Мансур чаралар күрелмәгән очракта Фәлестиннең өметсезлегенең артачагын һәм дөньяның аларны ташлавы уй хисенең ныгычагын белдерде. Мансур Израильнең тотыкларны азат итү урынында җирләрен киңәйтүгә өстенлек бирүенә басмаса, Израильнең чын максаты тотыкларның азат ителүе түгел, Фәлестин җирләрен урлау дип әйтте. Италия оппозиция лидеры Израильгә карата тулы корал эмбаргосын кертергә чакырды. Әлки баш министр Джузеппе Конте авыр икътисади һәм дипломатик санкцияларның кулланылуын да таләп итте. Италиянең оппозициядагы 5 йолдыз хәрәкәтенең лидеры Джузеппе Конте аның кичен ясаган белдерүдә Газага һөҗүмнәре аркасында Израильгә каршы киң кырлы корал эмбаргосын кертергә чакырды. Бары тик бер тәүлектә генә 100дән күбрәк кеше үлгән, 2 атна эчендә үтерелгән, 300дән артык бала дип әйтүче Конте X элекке исеме белән Twitter платформасында уртаклашкан язбасында Израильнең сәламәтлек саклау корылмаларын һәм торак йортларны нишан әйтеп алырга дәвам итүен хәтерләтте.
Италия белән Европаның Израиль баш министры Беньямин Нетаньяху хөкүмәте башкарган вәхшилек алдында тавышсыз калуын әйтүче Конте Европа парламентының тотышында тәнкыйтьләп, бары тик бер чулу белдерүенең мәгънәсез булуын искәртеп узды. Израильгә каршы тулысынча корал эмбаргосы кертүләргә һәм хөкүмәт рәсмиләре белән яклаучыларына карата авыр икътисади һәм дипломатик чикләүләр гамәлгә керергә тиеш дип әйтүче 60 яшендәге сәясәтче 2018 белән 2021 еллар аралыгында баш министр вазифасын башкарган иде. Италияның төньягындагы Милано шәһәрендә исә йөзләгән кеше Газада фәлистин журналистларының үтерелүенә ризасызлык белдерү өчен урам җыенын оештырды. Израильнең 2023 елның октябрь аеннан бирле Газада ясаган һөҗүмнәрендә күбесе хатын-кыз һәм балалар белән бергә 50,500-дән күбрәк фәлистинләрнең гомере өзелгән. Халыкара җинаять мәхкәмәсе узган ноябрь аенда Израиль баш министры Нетаньяху һәм элекке саклану министры Йов Галлан хакында Газада ясалган сугыш җинаятлары һәм кешелеккә каршы җинаятлар сәбәбе белән кулга алу карарын кабул иткән иде. Израильнең моннан тыш Газадагы сугыш аркасында БМО халыкара мәхкәмәсендә геноцид гаебе белән хөкем ителүе дәвам ителә. Türkiye авазы долкыннарында соңгы хәбәрләр тыңлыйсыз. Көньяк Корея Конституцион мәхкәмәсе импичментланган Илбашы Йонны вазифасыннан азат итте. Көньяк Корея Конституцион мәхкәмәсе парламентның узган елда кыска вакытка хәрби хәл игълан итү аркасында әзерләгән импичмент тәкъдимен раслап, Илбашы Йон Сук Йолны вазифасыннан азат итү карарын кабул итте. Йонның җомга көнне вазифасыннан алынуы белән бергә төп канунга күрә 60 көн эчендә Илбашы сайлауының үткәрелүе кирәк. Баш министр Хан Дусксу яңа Илбашы вазифасына башлаганга кадәр вакытлы дәүләт башлыгы буларак вазифасына дәвам итәчәк. Төркия финанс министры Шимшек Авропа берлеге белән икътисади элемтәләрне ныгыту сүзен бирде. Финанс министры Мехмет Шимшек Төркия һәм Авропа берлегенең икътисади мөнәсәбәтләрне үстерү һәм бөтен өлкәләрдә хезмәттәшлекне арттыру мәсьәләсендә уртак фикергә килүен әйтте. Авропа берлеге һәм Төркия атна кичен пәнҗшәмбе көнне Брюссельдә 6 ел арадан соң беренче югары дәрәҗәле икътисади диалог җыелышын үткәрде. Тарафлар Тангахона таможня берлегенең модернлаштырылуы, заманчалаштырылуы һәм виза җиңеллеге кебек мәсьәләләрне сөйләште. Тарафлар моннан тыш үткәрелгән хөкүмәтләр-ара утырышта авыр һәм бик билгесез глобаль шартларда Төркия һәм Авропа берлегендәге иң соңгы икътисади сәясәт тәрәккыятларын һәм көтелгәннәрне карап чыкты. Шурада Төркия Илбашы урынбасары Йылмаз социаль медиа аккаунтыннан уртаклашкан язмасында сәүдә министры Өмер Болат ачыклаган март ае тышкы сәүдә күрсәткечләрен бәяләде. Катлаулы глобаль һәм региональ шартларга карамастан Төркия экспортының артуын белдерүче Йылмаз протекционист тенденциялар күбәя барган мохитта яңа базарларга ирешүне күздә тоткан. Җитешүчәнлекне һәм көндәшлек көчебезне арттырган сәясәтләр белән экспортчыларыбызга булышуыбызда дәвам итәчәкбез дип әйтте. Төркия, Кыргызстан, Таҗикстан һәм Үзбәкстан арасындагы килешүне канәгатьлек белән каршылады. Төркия тышкы эшләр министрлыгы Кыргызстан, Таҗикстан һәм Үзбәкстан арасында кул куелган 3 илнең чик буе берләшү ноктасының билгеләнелүе турындагы килешүнең канәгатьлек белән каршыланылуын белдерде. Министрлык 3 ил арасында төзелгән килешү белән бәйле буларак язмача белдерү ясады. Белдерүдә Кыргызстан, Таҗикстан һәм Үзбәкстан арасында 31 мартта имзаланган 3 илнең чик буе берләшү ноктасының билгеләнелүе турындагы килешүнең канәгатьлек белән каршыланылуы җиткерелеп, телгә алынган шушы килешүнең Урта Азиядә тынычлыкка, тотрыклыкка һәм хезмәттәшлеккә өлеш кертәчәгенә ышанабыз дип әйтелде.
Бахтырам таңшарсыз Түркия овазы толқындарында соңғы хәбәрләр тыңладыгыз. Үпкә яман шишенең иртәрәк билгеле усылуның гади сидек тесты белән мөмкин булуын әйтсәк, сезнең фикерегез нинди булыр? Бөтен дөнья сәламәтлек саклау оешмасы мәгълүматларына караганда, ел сайын дөньяда якынча 10 миллион кеше яман шиш авыруыннан үлә. Һәм үпкә яман шише башка рак төрләреннән тагын да күбрәк үлемнәргә сәбәп була. Ел сайын якынча 1 миллион 800 мең кеше шушы авырудан үлә. Табиблар хасталарына ярдәм итү өчен бик зур тырышлык куя, ләкин проблема шунда: үпкәдәге яман шиш авыру алга киткәнче иртәнге стадияләрдә һичбер симптомны күрсәтми. Бу этапта дәвалау мөмкинлекләре шикләнгән һәм сәламәтләнү ихтималлары бик түбән була. Бүгенге көндә үпкә яман шише диагнозы куелган кешеләрнең бары тик якынча 10% гына 10 ел һәм оннан да күбрәк вакыт яши ала. Ләкин авыру билгеләрен симптомнар күренгәнгә кадәр берничә ай, хәтта еллар алдыннан билгеләү юллары бар. Бу язмабызда без Кембридж университеты галимнәре тарафыннан эшләнгән, күп кешенең гомерен коткарырга сәләтле булган яңа тест турында сөйләрбез. Иң башта яман шиш авыруының безнең тәннең ишендә ничек барлыкка килгәнлеген аңларга кирәк. Тәнебездәге бер күзәнәк эшханадагы эшче кебек, һәр көн бер үк эшне башкара, безне сәламәт итеп сакларга тырыша. Ләкин вакыт үткән саен күзәнәкләр картая һәм стресс аркасында какшый. Бу күзәнәкләр үзләрен җайга сала яки апоптоз исемле барыштан процесстан узып үлә. Күзәнәкләр үлгән очракта аларның орнына яңа сәламәт күзәнәкләр барлыкка килә. Ләкин кайчагында зыян күргән күзәнәкләр тулысынча җайга салынмый яисә үлеп бетми. Аларны карт күзәнәкләр дип атыйлар. Алар инде элеккечә эшләмиләр, ләкин яши бирәләр һәм проблемаларга сәбәп булалар. Күп очракларда алар зомби күзәнәкләр дип атала. Бу зомби күзәнәкләр үзләренең элекке функцияларын үтәмәсәләр дә зарар китерерлек активлык күрсәтә. Алар протеин, ферментлар һәм башка молекулаларны чыгаралар. Якын тирәдәге сәламәт тукымларны бозалар. Организмга ярдәм итү урынына бу молекулалар ялкынсыну, тукымага зарар китерү һәм яман шишнең үсүенә уңайлы шартлар тудыра. Галимнар әлегә кадәр бу зомби күзәнәкләренең ни өчен үлеп бетмәвен төгән буларак аңламый. Ләкин кечкенә күләмдә булган очракта саклаучы роль башкара алалар. Мәсәлән, яраларның сабылуы вакытында зомби күзәнәкләр шикләүле санда тукыманың торгызылуына булышлык итә ала. Әмма бу зомби күзәнәкләр бары тик яман шиш белән генә бәйле түгел. Бер үк вакытта йөрәк авырулары һәм Альцгеймер кебек картаюга бәйле башка авырулар белән дә бәйләнешле була. Вакыт үтү белән бу күзәнәкләр күбәйгән саен картлык белән бәйле сәламәтлек начарлануына да тәэсир итәргә мөмкин. Бу рәвешле шушы зомби күзәнәкләр иртәрәк билгеләнә алынган очракта яман шиш тоткарлана алына. 2024 елның декабрь айында Кембридж университеты галимнәре шушы зомби күзәнәкләрне билгеләү өчен укол белән башкарыла алынган сенсор эшләп чыгардылар. Сенсор кан әйләнешенә кереп, бөйләргә барып җитә һәм соңыннан сидек белән чыга. Сенсор зомби күзәнәкләр эшләп чыгарган билгеле бер протеиннарны билгеләгән очракта химик реакцияне башлады. Шуннан соң сенсор сидек эчендә махсус кушылманы барлыкка китерә һәм шушы кушылма көмеш ирмә кулланылып билгеләнергә мөмкин. Көмеш ирмә өстәлгән чакта бу кушылма сидек эчендә күренә башлый. Бу усул элекке фото ачык айту процессына охшаш, ләкин
foto surat urunna bu test yaman şiş bilgilerin oşup sala. Eğer sidik işinde yaman şiş bilen beyle koşulma bulsa, sidikte fiziki özgariş görüne alına. Tekşünüşçüler bu özgärü turunda tefsilli məlumat bermegen, lekin mesela tüstün özgärü noğa kirge mümkün. Cancer Research UK tarafından finanslangan bu tekşünü, öpke yaman şişin sidik oşa erterek bilgiler üçün kamilleştirilgen birinci test bulup tura. Test invazif tükül hem arzan. Eң mühimi bu usul tabiplerge davulawını erterek boşlarga mümkünlik bere. Kıybatlı süretli usullarından ayırmalı olarak bu test berekte yukarı riskli türkümlerge hem resursları şeklengen illerge faydalı bulalı. Tekşünün tip avtırı Cambridge Üniversitesinden Dr. Orisis Koloris bu texnologiyani boshqa yaman şiş türlerin bilgileri üçün joylaştırı mümkünligi meni bik naq dolqullandıra deb aytdi. Tekşünçiler şulayok bu texnologiyani kökірек hem oş kazanı asты bizi yaman şişin bilgileri üçün kullanıları kapılmıştırı. Tışkanlar üstünde ötkerilgen birinçil klinik sınavlar oңышlı bulgan hem Türk'üm bu testinin effektifliğini tekşi üçün hazır indi kişi üstünde sınap qarauga әзірләнә. Her yıl milyonlangan kişi yaman şişten ölgen dünyada monday algarışlar barыбызга da ümit bire. Eğer bu test qarimlar ümitlengençe neticeli bulsa, hastalarını tağında oңышlı davalau hem uzak ömürlü itu mümkünlüğünü arttıracak. Әлеге şuşular bizni tığnağınız için rahmet. Kilesi 3 yaşlarga kadar isen emin bulağız. Bugünkü yazmabız TRT World makalesine negizlenip әзірленді. Burası Türkiye'nin Sesi Radyosu. This is the voice of Turkey. Hier ist die Stimme Türkiye's. Ici TRT, Radio La Voix de Türkiye. اینجا Ankara, رادیو صدای ترکیه. هنا إذاعة صوت تركيا. Danışır Türkiye'nin Sesi Radyosu. Ovdi Radio Glas Türkiye. Türkiye'nin Sesi Radyosu. Qui è la radio La Voce della Turquía. Esta es La Voz de Turquía. Слушате емисията на български език на Радио Гласът на Тюркия. Юфлет Зари и Türkiye. 这里是土耳其之声广播电台。 اینجا Ankara, رادیو صدای ترکیه. دا ترکیه غرب رادیودا. خصوم ترکیه زاین رادیو گایانه. Eterşehir Radyo Sadburi Türkiye Sıkma. Ovada Türkiye Ünü Radyosu. Aici Radio Vocea Türkiye. Говорит голос Türkiye. Efirde Türkiye ovası. Gepleyer Türkiye'nin Fethi Radyosu. Ye Saday Türkiye. Anlavatkanlar Türkiye Avazı Radyosu. Evo İfonitis Türkiye. Ovdi Radio Glas Türkiye. Gider Radio Muryat Türkiye. Ini adalah Radio Suara Turkiye. Hii ni idhaa ya Kiswahili, sauti ya Turkiye. Este Radio Voz de Turkiye. こちらはトルキエの声ラジオです。 Zborova Glasot na Türkiye. Efirde Türkiye Avazı Radyosu. İt Türkiye hangi radyoya? Ovdi Radio Glas Türkiye. Türkiye Ünü Radyosu. Burası Türkiye'nin Sesi Radyosu. Niye? Çünkü.
Мөхтәрәм тыңлаучылар, нигә? Чөнки тапшыру тезмәбезнең бүгенге чыгарылышында безнең чорның иң мөһим проблемаларының берсе күп авыруларның, аеруча яман шешнең төп сәбәбе булган тәмәке тарту турында сүз алып барабыз. Шуңа күрә тәмәке тартмыйм, чөнки дип башлыйбыз тапшыруыбызны. Он 19-нчы гасыр уртасына кадәр гомер озынлыгы бүгенгегә караганда кыскарак иде. Моның төп сәбәбе дәвалау усулларының алга китмәве. Мәсәлән, теше чирегән кеше 20 яшьләрдә дә ялкынсыну аркасында үләргә мөмкин иде. Вакциналар, дарулар, дәвалау усуллары табылу белән кешеләрнең тормыш сыйфаты артса да, алар үз куллары белән сәламәтлекләренә куркыныч тудырган уйлап табулардан баш тартмады. Тәмәке дә шуларның берсе иде. 1950 елларга кадәр тәмәке тартуның зыяны турында бик сөйләмиләр иде. Хәтта бу чорда табиблар Америкада тәмәке рекламасына кертелде һәм алар тәмәке тарту сәламәтлеккә зыян китерми дип белдерделәр. Ләкин медицина технологиялары алга китү аркасында 50 елларның икенче яртысында тәмәке тартуның үтергеч авыруларга китерүе ачыкланды. Бүгенге көндә медицинада ирешелгән дәрәҗә шуны күрсәтә. Тәмәке тарту күпчелек яман шеш, аеруча үпкә яман шеш авырулары белән турыдан-туры бәйләнешле. Билгеле булганча, тәмәке тарту авыз, үңәч, ашказаны, бөер, ашказаны асты бизе, сиде куыгы һәм аналык кебек органнарда да яман шеш авыруын арттыра. Тәмәке тарту организмдагы барлык системаларга да тискәре йогынты ясый. Ул кан әйләнешен әкренәйтә, гангренага китерә. Атеросклероз өчен дә төп җаваплы ул. Тәмәке тартучыларда йөрәк иянәге, параличлану һәм йөрәк авырулары еш очрый. Тәмәке тарту гадәте белән зарарланган тагын бер система – репродуктив система. Йөкле вакытта тәмәке тарту, бала төшерү, вакытыннан алда тудыру яки баланың гарип булып тууы куркынычларын арттыра. Тәмәке тарту шулай ук иммун системасын зәгыйфләндерә, организмның инфекцияларга каршы торуын киметә. Бу исә гомумән сәламәтлегебезгә тискәре йогынты ясый. Тәмәкенең зыяны аны тартучыларга гына түгел, аның төтененә дучар булган кешеләргә дә тия. Тәмәкенең кешеләрнең шәчләреннән киемнәренә кадәр сеңгән начар исе социаль тормышка да тискәре йогынты ясый. Тәмәке тартуны ташлау авыру куркынычын киметү өчен мөһим адым дип ассызыклыйбыз. Һәм мин тәмәке тартмыйм, чөнки үз-үземне хөрмәт итәм дип тәмамлыйбыз бүгенге тапшыруыбызны. Нигә? Чөнки Мөхтәрәм тыңлаучылар, Төркия авазы радиосының татар телендәге тапшырулары шушының белән ахырына якынлашты. Безнең программа һәр көн Төркия һәм Казан вакыты белән көндезге сәгать 1дә 16 метрлы кыска дулкынның 17615 кило кесешлегеннән Төрксат 3 һәм Төрксат 4 ярышны белән 3 тапкыр w.trt.net.tr янсызык татарча интернет адресы аша вот из радио каналыннан тапшыла. Ярты сәгатьлек тапшыруларыбызның кабатлавын Төркия һәм Казан вакыты белән сәгать кичке 8нче яртыда 42 дәрәҗә көнчыгыш юнәлешенәге Төрксат 3 һәм Төрксат 4 ярышлары белән 3 тапкыр w.trt.net.tr янсызык татарча интернет сәхифәсе аша вот Вест радио каналыннан тыңлый аласыз. Әлегә без сезнең белән саубуллашабыз. Эфирдә киләсе очрашуга кадәр.